Сәлем дуслар, табигатьтә эссе җәй, мөселман календаре буенча изге Рамазан ае, телеэкраннарда атнаның иң популяр җырларын һәм җырчыларын үз иченә алган музыкаль каймак хит парады, һәм мин Булат Бәйрәмов һәм без башлыйбыз. Бу Nokia телефонына реклама булды дип уйлаган булсагыз, ялгышасыз. Яңгыраган мелодияны уйлап чыгаручылар бу атнада хит парадка аяк баса дип уйлавыгыз, шулай ук дөрес түгел. Nokia телефонның рингтоны барлык кешегә таныш һәм бик нык популяр булса да, безнең хит парадта аның өчен урын юк. Чөнки музыкаль каймакка бары тик татар эстрадасы артистлары гына эләгә ала. Ә телефон хакында сүз башлавымның сәбәбе бик гади. Хит парадның темасы рингтоннар булыр. Ягъни җырчыларыбызның телефоны шалтыраганда нинди музыка уйный? Эссе хит парадыбызны ике егет, ягъни эссе дуэты ачып җибәрер. Икесенең дә телефоннарында стандарт көйләр уйный. Нияз бу күренешне яраткан көйне мобильникка куйсаң, ул тиз туйдыра дип аңлатса, Айрат исә яраткан мелодиясын мобильнигына урнаштыра алмаган. Чөнки ул әле 2 атна элек кенә iPhone-лы булган. Ә анда теләсә нәрсә куеп булмый икән. Шуңа көйләр урнаштырып азапланмадым да диде җырчыбыз. Хәерлегә булсын. Студент булып йөргән чаклар, һаман күз алларында. Тызланса да кайчак дәрес, кулдан килә иде һәр эш. Чапмадык каягына, чапмадык каягына. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап гөлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап гөлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Безне карлар туктатмады, әгәр кызлар чакырса. Алны-ялны белми иде, өйгә җәяү кайта иде. Юлга акча калмаса, юлга акча калмаса. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап гөлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап гөлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әниләргә бүген көтмә, дустымда кунам дидек. Өйгә арып кайта идек, күздә йомый әйтә идек. Имеш дәрес өйрәндек, имеш дәрес өйрәндек. Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап гөлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап гөлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Хит парадыбызда икенче һәм бүгенгә соңгы дуэт Илдар Әхмәтов һәм Әлфинә Әсхәмовдан булыр. Илдарга без әле бүген аерым тукталырбыз. Хәзергә Әлфинә апаның телефонын тикшерик. Әлфинә ханым татар җырларын бик яратып җырласа да, телефонында бары чит ил һәм рус җырлары гына яңгырый. Төрлелек яратучы җырчының зак бер музыка тыңлап йөрүне җене сөйми. Шуңа да ай сайын телефонындагы музыканы алмаштырып кына тора. Хәзер мәсәлән телефоны Стас Михайлов җыры белән шалтырый. Бераздан шансонга үзгәртәм ди җырчы. Әйе дуслар, Әлфинә Әсхәмова чынлап та шансон белән мавыга башлаган. Үзенең җырлау стилен үзгәртергә җыенмый әлбәттә, ләкин шансонны тыңларга бик ярата. Кеше гомерен җырга тиңлимен,
Aның була узын кыскасы, bir kim şuna bәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Bir kim şuna bәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Ey gönürler şaşak gönürler, bitmirinden iken bir güne, işlenese izge işlerge, vakit gitmeden bildirme. Ey gönürler şaşak gönürler, bitmirinden iken bir güne, işlenese izge işlerge, vakit gitmeden bildirme. Varlığımdır, jırlığımdırmın, ahbarsızın iyi bulam iken, yalğızlığın bitmanlı kubırın, sağışlığımın şuşama iken, yalğızlığın bitmanlı kubırın, sağışlığımın şuşama iken. Ey gönürler şaşak gönürler, bitmirinden iken bir güne, işlenese izge işlerge, vakit gitmeden bir güne. Ey gönürler şaşak gönürler, bitmirinden iken bir güne, işlenese izge işlerge, vakit gitmeden bir güne. Kadirsiz gümürler gıybret için, Habib bizni ümit yaşatar. Kileşekке bulgan maturlar, utlu yaşın nerede yaşnatar. Kileşekке bulgan maturlar, mutlu yaşın nereden yaşnatar. Ey gönürler şaşak gönürler, bitmirinden iken bir güne, işlenese izge işlerge, vakit gitmeden bilgine. Ey gönürler şaşak gönürler, bitmirinden iken bir güne, işlenese izge işlerge, vakit gitmeden bilgine. Vakit gitmeden bilgine. Vakit gitmeden bilgine. Келесі жыршыбызның 3 телефоны болып та, шуның бірісінде де өз жырлары юк екен. Ілгерәк телефонға көй керту қызық булса, соңгы елларда бу эшне бөтенләй башкарганым юк диде безгә Альбина Апанаева. Шуңа да кем генә шалтыратса да, телефонымдагы стандарт көйләр яңгыравыннан башканы ишетә алмаячаксыз. Онсын ишетмәсәк тә, Альбина, синең мәхәббәтеңне ишетә һәм күрә дә алырбыз дип уйлыйм. Синең белән генә шуны иркендер, я синең белән иркен сулыйм мин. Янәшәнедән генә атлап барыр өчен, туры юллар гына сайлыйм мин. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда, шуны дуймың су миңа. Син булмасаң белмим ни
Көзләр җитеп, җилләр белән яфрак тузганы. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең исләрдә. Син булмасаң янда, шундый моңсу миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Бар нәрсәдә дә төгәллек яратучы Илдар Хакимов телефонындагы барлык номерларны аерым группаларга бүлгән. Мәсәлән, туганнар, дуслар, коллегалар һәм башкалар. Шулай ук һәрбер группага аерым мелодия куйган. Әйтик, туганнар шалтыратканда бер төрле көй яңгырый, дуслар шалтыратса башкасы. Бары тик бер кешегә генә мобильнигында аерым махсус мелодия уйный. Кем икән ул дип баш ватмыйсыздар, дуслар. Әлбәттә, ул кеше Илдарның сөйгән яры, мәхәббәте һәм иң якын кешесе Гүзәле. Композиция татарча булмаса да, шунысын әйтә алам. Ул җыр мәхәббәт турында. Мин һаман яшим үткәннәрдә, бүгенең дә яшә дисәләр дә, сагышларым җанны кисәләр дә, әйләнәм дә кайтам үткәннәргә, әйләнәм дә кайтам үткәннәргә. Үткәнемә кайтам синең яныңа, моңсу күзләреңә табынырга. Мин бит синнән бер ни өмет итмим, һәм рөхсәт тә көтмим сагынырга, һәм рөхсәт тә көтмим сагынырга. Сагынам да сине эзләп, кайтып китәм кабат үткәннәргә. Бүгенемдә сине табар өчен, үткән кире кайтмый дисәләр дә. iPhone иясе булучы Аиша безгә ул җайланма хакында түбәндәгеләрне сөйләде. iPhone-да мелодиялар бик аз һәм бер төрле. Үзең теләгән музыканы iPhone-га кертү өчен махсус программа кирәк. Алай мәшәкатьләнеп йөрергә вакытым да, теләгем дә юк. Шуңа күрә булганнарыннан күңелгә ятышлырагын сайлап куйдым. Айрат Ильясов та нәкъ шулай дигән иде. Балдан да татлырак, сүзләреңне мин тыңламыйм. Аңла зинһар өчен, мин сине ярата алмыйм. Ачуланып миңа карама, йөрәге юк диеп уйлама. Офыкларга оча бит күңел, мин яратам тик
Бар да һаман шул икән дип җырлаучы Ринат Рахматуллин бу атнада 10нчы урынга лаек дип табылды. Ринатның телефоны шалтыраган вакытта "Мәхәббәт булмаса дөньяда" дигән җыр яңгырый. Җырның башкаручысын таныдыгызмы? Әлбәттә, алыштыргысыз Әлфинә Әсхәмова. Димәк, Рахматуллин Әлфинә ханымның иҗатына битараф түгел дигән нәтиҗә ясый алабыз. Югыйсә, аның җырын телефонына куймас иде. Күктәдә ай шулук икән, күктәдә ай шулук икән, безнең яшьлек языннан. Аккаенны шаһит итеп, аккаенны шаһит итеп, исемнәрен язылган. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен миндә. Әйтерсең дә аралардан, әйтерсең дә аралардан еллар узмаган җирдә. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен миндә. Әйтерсең дә аралардан, әйтерсең дә аралардан еллар узмаган җирдә. Yıllar uzgaç barıp kaytam, yıllar uzgaç barıp kaytam, yaşlığım alanına. Күз алдында синең күзләр, күз алдында синең күзләр, күңелдә сагыштына. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен миндә. Әйтерсең дә аралардан, әйтерсең дә аралардан еллар узмаган җирдә. Синдә һаман шул идең, үзгәрмәгәнмен миндә. Әйтерсең дә аралардан, әйтерсең дә аралардан еллар узмаган җирдә. Әйтерсең дә аралардан, әйтерсең дә аралардан еллар узмаган җирдә. Еллар узмаган җирдә. Киләсе җырчыбызга шалтыратканда мин шундый җавап ишетергә әзерләнгән идем. Менә минем телефонымда остазым Салават абый җырлары, менә үземнең җырларда бер хисап. Стандарт килер бөтенләй куймыйм телефоныма дип. Юк икән шул, барысы да баналь булып чыкты. Элеккеге дисклы телефон ничек шалтырый, шундый ук рингтон Ришатның телефонында. Башка вариантлар юк. Яннарымда ярый син бар, биңа канат куючы. Шиңәм дигән гөлләремә сулар сибеп торучы. Әле ярый син очрадың, яшьлегем таңын арында. Балбалым булып сайрарга, күңелем талларында, күңелем таңнарында. Әле ярый син очрадың, яшьлегем таңын арында. Балбалым булып сайрарга, күңелем талларында, күңелем талларында. Миңа җиңел яшәүләре син булсаң янарымда. Түбәндәге баш иямин тезләнеп алларыңда. Әле ярый син очрадың, яшьлегем таңын арында. Балбалым булып сайрарга, күңелем талларында, күңелем таңнарында. Әле ярый син очрадың, яшьлегем таңын арында. Балбалым булып сайрарга, күңелем талларында, күңелем талларында. Яшь җырчыбыз Динә Валиева телефонында татар, рус, чит ил җырлары бик күп икән. Шуларны кешенең холкына туры китереп, һәркемгә аерым мелодиялар куеп чыга. Җырчының сөйгән яры шалтыратканда гына җырчының үз җыры яңгырый. Миңа калса бик уңайлы. Кинәт кенә килеп җитәрмен яныңа җыры уйный башласа, телефонны сумкадан чыгарганчы ук кем шалтыратканын аңлап та аласың.
Canımның иңізі гәләнәгән, юқсынған мизгелінеді. Келіп жетермен яныңа, мәхәббәт тизлегінеді. Қанатлы хиялларымның тұтмамын тізгінінде. Келіп жетермен яныңа, мәхәббәт тизлегінеді. Қанатлы хиялларымның тұтмамын тізгінінде. Келіп жетермен яныңа, мәхәббәт тизлегінеді. Ұшып келер мәні яныңа, мәхәббәт тизлегінеді. Күткіні ғұмыр язымыда, қалдырма күзлігіме. Қанатлы хиялларымның тұтмамын тізгінінде. Келіп жетермен яныңа, мәхәббәт тизлегінеді. Қанатлы хиялларымның тұтмамын тізгінінде. Келіп жетермен яныңа, мәхәббәт тизлегінеді. Хәзерге вакытта иң популяр, бөтен кешенең кулагында булган ки, ул ялгышмаса Майкл Теллоның Носсысыдыр минемчә. Ә соңгы вакытта аның тагын бер композициясе популярлашып бара. Бара, бери. Исегезгә төштеме? Менә әгәр сез Алина Башировага шалтыратсагыз, аның телефонында шул ки уйный башлаячак. Бары әнисенә үзенең «Үрсәм әгәр җырдан тақыялар» дигән җырын, ә сөйгәненә танылган Рәсәй композиторы Руслан Муратовның «Дорога цветов» дип исемләнгән үтә дә матур лирик композициясын куйган. Ә без Алинаның үзенең җырын тыңлыйбыз. Яратмыйм китәм дигән бу, ялгызымны калдырып. Битләремнән бер үбеп ал, битләремнән бер үбеп ал, соңгысы дигәне булып. Үпкәләмин ал, үпкәләр, дәшмичә дә йөргәләр. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәләр, үзәгемне өзгәләр. Үпкәләмин ал, үпкәләр, дәшмичә дә йөргәләр. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәләр, үзәгемне өзгәләр. Күрәсем дә килми дип әйт, еласам да ялындыр. Телефоның юри алма, телефоның юри алма, сагындыр син сагындыр. Үпкәләмин ал, үпкәләр, дәшмичә дә йөргәләр. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәләр, үзәгемне өзгәләр. Үпкәләмин ал, үпкәләр, дәшмичә дә йөргәләр. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәләр, үзәгемне өзгәләр. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәләр, үзәгемне өзгәләр. Сәхнә Energizer Мөнирнең телефоны русчада, татарчада, хәтта кытайчада җырламый. Бары тик стандарт Nokia мелодиясы яңгырый. Чөнки Мөнирнең үзе әйтүенчә, ул музыканы яхшы сыйфатлы булса гына тыңлый ала. Ә телефонда яңгыраган җырлар белүебезчә сыйфат ягыннан бик үк камил була алмый. Мөнирнең телефоны шалтыраганда үзенә гади генә мелодия ишетелсә дә, шалтыратучыга киресенчә матур җырлар ишетеләчәк. Бик тиздән Мөниргә шалтыратканда гудок урына аның иң популяр җырлары яңгырап торачак.
Менә бит, Рахмаев җырларын каян тыңлый микән дигән проблема юкка чыгачак. Тотасың да Мөниргә шалтыратасың. Алло, Мөнир. Син генә коялам күгәндә, син генә бер бирмәм һичкемгә. Шит ятлар, аралар, ышанма сүзләргә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Kızlar biyimiz bir gele biyimiz ulan. Hey up. Hey up. Kızlar biyimiz hey. Al, nefis күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нефис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Һәр кешегә теге яисә бу мелодия ниндидер бер вакыйганы яки ул көйне беренче ишеткән чорны хәтерләтергә мөмкин. Ни өчен бу хакта әйтүем? Мурат Гайсин үзенең мобильнигына Аббаның Some Night City җырын куйган. Ә ул яңа училищеда укыган чорны искә төшерә икән. Соңгы вакытта ностальгия әлемендә ди җырчыбыз. Шунсы кызык, Абба тарафыннан бу җыр 1978 елда яздырылган. Ул җырда бу дөньяда әле мин дә юк идем. Ай, Мурат, яхшы саклангансы. Кем уйлаган безнең сөю шулай итеп үрелер дие. Кем уйлаган икебезне ике ярга калыр дие. Гафу ит мине, сулап кулларыма, гафу ит мине. Гафу ит мине, моңсу җырларыма, гафу ит мине. Ялгыз булганга, гафу ит мине. Савап кулларыма, гафу ит мине. Кит алганга, гафу ит мине. Моңсу җырларыма, гафу ит мине. Ялгыз булганга. Гаепләргә ашыкмагыз, хәлләремне белмичә. Кеше хәлен кеше белми, үз башкаена төшмичә. Гафу ит мине, савап кулларыма, гафу ит мине. Кит алганга, гафу ит мине. Моңсу җырларыма, гафу ит мине. Ялгыз булганга, гафу ит мине. Савап кулларыма, гафу ит мине. Кит алганга, гафу ит мине. Моңсу җырларыма, гафу ит мине. Ялгыз булганга. Җырчы Илмира Нагыймованы гел бер төрле көйләр туйдыра икән. Шуңа күрә дә төрлелек булсын өчен ул телефонындагы абонентларны төрле төркемнәргә бүлгән һәм һәр төркемгә аерым җырлар куйган. Ләкин ни кызык, телефонында яңгыраучы көйләр арасында ник бер генә татар җыры булсын. Рингтон итеп Илмира бар тик чит ил музыкасын гына сайлый. Бәхет дигән тирән күлнең суларны шәриден, синең белән шул
denizde okkuş bulup yüzer idin. Gümür ütüp bara yürekkeyim yana yürek yolkununa gazaplarını salma seni canım süyen soğuşlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp yolğuşlardan anı yaklayıp gümür ütüp bara yürekkeyim yana yürek yolkununa gazaplarını salma seni canım süyen soğuşlardan yanıp giyen mehabbetini saklayıp yolğuşlardan anı yaklayıp. Gümür yolu qabatlanmay uzgan gümür qaytmay yol qadrini bilib yashik janım har minutning birga vaqtim gümür o'tib bara yürekkeyim yana yürek yolqinina g'azablaringni salma seni canım suyam sog'ishlardan yonib kiyam mehabbatni saqlayib yolg'ishlardan anı yo'qlayib gümür o'tib bara yürekkeyim yana yürek yolqinina g'azablaringni salma seni canım suyam sog'ishlardan yonib kiyam mehabbatni saqlayib yolg'ishlardan anı yo'qlayib. Шулай итеп беренче эшлеккә дә аяк бастык. Биредә безне биеп калҗыры белән Хәмдүнә Тимергалиева сәламлый. Һәр чак оригинал булучы Хәмдүнә апа телефонындагы музыкасының да үзенчәлекле булуын тели. Беләсегез килсә, аның телефоны шалтыраганда Кытай мелодиясы уйный икән. Кытай кие татарларыныкына бик охшаш, шуңа күрә дә күңелемә бик якын. Телефонда музыканы еш алыштырмыйм, бер ошаган кине табып алгач бүтәннәргә кызыкмыйм да дип сөйләде Хәмдүнә Тимергалиева. Вой айни Хәмдүнә апа, вой айни. Bir basmağa şmiyu bulamını yol bir basmağa şmiyu bulamını yol yüreğimde yandırmağa şmiyu bulamını yol yüreğimde yandırmağa şmiyu bulamını yol haydi dertteyim dertteyim haydi dertteyim haydi dertteyim yüreğimde yandırmağa şmiyu bulamını yol kızlar haydi basayı gari haydi basayı gari oynap verip şırla bir kumula çayı gari oynap verip şırla bir kumula çayı gari haydi dertteyim haydi dertteyim haydi dertteyim biyayda ayaklarım kalmasın biyayda ayaklarım kalmasın tutasın ayaklarım ukeleşke kalmasın tutasın ayaklarım ukeleşke kalmasın haydi dertteyim haydi dertteyim haydi dertteyim girelim önden olmalarını gazetelerge batırlap tuturalar olmalarını gazetelerge batırlap tuturalar oya kiyimler üzerinde biyini uduralar oya kiyimler üzerinde biyini uduralar haydi dertteyim haydi dertteyim haydi dertteyim haydi dertteyim Hit paradımızda tağın bir iPhone iyesi turunda 2-3 söz әйтеп узыйк әле. Ни өчен 2 генәме? Чөнки ул да әлеге сөйләшү җайланмасына төрле киләр куеп азапланмаган. Нинди стандарт рингтон бар, шуны сайлаган да куйган. Әйдәгез, без дә стандарт кына игълан итик әле. Ранил Нуриев "Син минем янымда" җыры белән 2нче урында. Сине яратуымны үземдә белмәгәнмен, күкләрдән йолдыз эзләп йөргәнмен. Кадерне белмибез шул, югалтып карамыйча, кояшсыз кала яздым, мин аңламыйча. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяны
kadar matur kızlar Yavli olmuyor yürekine Senden başka bir kimde Kirek mi? Kuplerge menip buva Sen bulsan yanlarımda Dünya matur bizi kev Birge şağında Sen benim yanımda Var dünya külle hazır Min bütün dünyanın Kışarga ezir Sen benim yanımda Vardır setemli hazır Dağlarını kuşerge Mininde ezir Sen benim yanımda Min senin yanında Sen benim yanımda Vardır setemli hazır Dağlarını kuşerge Mininde ezir Min bütün dünyanı Kuşarga ezir Absolut лидер булушы Илдар Ахматов хәтерләсәгез 14нче баскычта бүген Әлфинә апа белән дуэт башкарып өлгергән иде. Инде телефон музыкасы турында сүз киткәч, Илдар Ахматов та Мурат кебек студент чакларын искә төшерде. Ул вакытларда җырчы егет Вивальдиның «Времена года» мелодиясын бик яратып тыңлаган. Шуны искә тотып, студент чырларын сагындырып, хәзер телефонында нәкъ шул мелодия яңгыр икән. Ләкин бүгеннән соң Вивальдины башка көй алыштырыр минемчә. Ул бүген беренче урында. Belki biraz tınışlanır idi Son bulsa da beni anlasan Saylar idim barısını güne Ütkenlerge yolunu tabalsan Kayanlığına tabi Yanığına tabi davaların Her birimiz gelen kugilge Seni anlayıp bilmegenmişim Bu günlerge ağladı ömürge Seni anlayıp bilmegenmişim ağladı ömürge Шуның белән бүгенге музыкаль кайма хит парады тәмам. Атна хитларын барлап, җырчыларыбыз хакында сез белмәгән фактлар һәм кызыклы яңалыкларны киләсе тапшыруларыбызда ирештерербез. Бүгенгә сау булыгыз.